Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Бүген безнең Дөнья студиясендә кунак бар. Алар республикабызда танылган ханымнар, үз эшләренең осталары, эшмәкәр ханымнар. Берсе аның Миләүшә Галим кызы Сәлахетдинова, икенчесе Равилә Шамил кызы Шәйдуллина. Хәерле көн, хөрмәтле ханымнар! Хәерле көннәр! Минем бүген студиягә сезне чакыруым юкка гына түгел. Менә сез икегез дә Теләче районыннан. Кайчан таныштыгыз? Шушында Казанга килгәч кенәме, яисә электән үк таныш идегезме? Юк, без монда таныштык. Без күп еллар бер-беребезне беләдериек, очно беләдериек. Ул ничек сулый, шуны да беләдериек. Мин ничек сулыйм, ул шуны беләдериек. Ә без аны аралашма, әйе, аралашмадык без. Бер э, совещаниега баргач, э, без администрациядә аның двоюродный апасы Безне Роза апа таныштырды. Бу Миләүшә була, 108 нче кибетнең директоры, диде. Бу Равилә ханым була, диде. Шуннан без шул көннән башлап, бер 30 еллар бардыр инде артык булмаса. Э, бик күп вакыт узган инде. Монда инде сыналган дуслык бу шулай бит. Күп еллар без, э, әйе, әлхәмдүлилләһ, бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезне яратып, бер-беребездән башка тора алмыйча, шулай итеп Яшибез бүгенге көнгә хәтлек. Аллага шөкер. Ахыргы гомеребезгә кадәр шулай яшәргә язсын, амин. Менә хатын-кызлар арасында дуслык бик булмый ул дигән сүзгә сез инде мисал булып торасыз. Димәк, хатын-кызлар арасында дуслык бар. Гөлназ, алай түгел ул. Без инде дус кына түгел, без туган бугай. Безнең менә шундый хикмәт. Менә миңа, мәсәлән, мин, миңа акча кирәк инде. Бизнесмен булгач, акчадан башлыйм әле. Әйе. Акча кирәк, мин хәзер звонить итәм. Каян аласыз соң инде? Бер ике миллион. Миләүшәгә звонить итә. Миләүшә, дускаем, синең акчаң бармы ул? Күпме кирәк? ди. Аның акчасы булмый. Әһә. Күпме ди. Миннән бер-ике миллион кирәк иде. Кайчан ди. Менә бер-ике сәгатьтә. Хәзер китерәм ди. Кесәдән алып, ул миңа шул акчаны алып килә. Бездә теге расписка татарча ничек ул Андый нәрсә юк. Бездә андый нәрсә юк менә. Бездә андый әйбер юк. Мин менә үземнең шушы гомеремдә шушы Миләүшәне очратканыма шул хәтле шатмын. Чөнки безнең икебезнең дә холык та бер, әйеме? Безнең Шамил әйтә, минем ирем әйтә, ничек бу хәтле бер-беребезгә ошаган булдыгыз сез, ди. Көнгә без бер 20 тапкыр звонить итәбез бер-беребезгә. Егермедән дә ким, күбрәк булмаса. Төнлә дә искә төшкәч звонить итәбез. Менә әлхәмдүлилләһ. Суларыгыз килешкән. Теләче суы бит. Әйе, ул бит, безнең чишмәнең суы шифалы бит. Әйе. Аннан соң мин гомер буенча Миләүшәдән көнләшеп яшәдем. Көнләшеп, ак көнләшү белән. Хәзер бу кайтты да бит, мин ди нигезне торгызам ди. Мин әйтәм, Миләүшә, тукта, ясап куйды бит, жалт итеп ясап куйды инде нигезен. Шунда саунасын ясады, нин ясады. Авылда бу. Авылда, Авылында бу, авылында. Ата-ана нигезе. Сез ун баламы, ничек күпме әле сез? Тугыз. Тугыз бала, инде без бит биш кенә. Шуннан бу моны салып куйды да, килдем дә, ну, көнләшәм бит инде, минекен ясамаган бит. Шуннан кайтып киттем авылга, шуны ике ай эчендә ясап куйдым үзебезнең нигезне. Менә берегезгә берегез стимул биреп яшәп ятасыз, шулай бит? Этәргеч. Берегездән берегез үрдән үрнәк алып, этәргеч булып. Менә минем бүген икегезне бергә чакыруым юкка гына түгел. Менә хатын-кызлар, булдыклы хатын-кызлар дип әйтәсем килә. Һәм сез күп кенә ир-атлар да башкарып чыга алмый торган эшне, изге эшне, менә бу җир йөзендә иң саваплы эшләрнең берсе булган туган авылыгызда мәчет салдырдыгыз. Һәм инде авылда иман нуры, иман нуры яңгырасын өчен, менә халык шул йортка килеп, дини йортка килеп гыйбадәт кылсын өчен, менә шундый изге эш эшләдегез. Менә нәрсә өчен кирәк булды бу сезгә? Сез бит инде ул акчаны башка җиргә дә салган булыр идегез. Юк. Без бит инде дөньяга болай гына килмәгән. Без ниндидер или авылдашларыбызгамы, авылыбызгамы, кешегәме, шәһәребезгәме торган ниндидер изгелек калдырып китәргә тиеш. Коръән буенча шулай язылган бит инде. Без инде ашап, җоклап, гуләйт итеп кенә йөрергә тиеш түгел. Хатын-кызлар да, ирләр дә. Ирләр инде особенно аларга 40 төрле һөнәр дә ирләргә. Без инде Аллаһ Тәгалә биргән сәләт бит ул, Гөлназ ханым. Аллаһ Тәгалә бирмәсә, аны мәчеттә салып булмый. Миңа бер ханым әйткән иде авылда, Миләүшә, ничек башыңа җитте бу мәчетне салырга? Минем бер чум капчык акчам булса да, минем бу башыма килмәс иде, дип әйтте. Ул, мин әйтәм, ул Аллаһ Тәгаләдән килгән нәрсә, Гөлназ. Шулай инде. Әйе. Беләсеңме, менә мәчет салу дигәннән, беренчедән, әлеге дә баягы көнләшү, көнчелек. Шундый көнчелек. Миләүшә, минем дускаем мәчет салды, ә мин салмаган мәчетне. Алай булмый бит инде, шулай бит. Аннан соң минем мәчет салуның, салуның, мин инде аны менә икенче класста укыган чакта ук, минем бабам Котдус углы Габделхәй утызынчы елда мәчет манарасын кискәндә, Мәчетнең ае төшкән, тәгәрәгән. Шуны бабай ничектер, бабай сөйли иде инде, тиз генә алдым да, ди, чапанымның артына яшердем, ди. Һәм шуны мине берсендә, һәм ул аны печәнлектә саклады бабай. Ике бүрәнәне кисеп, шуны чокып, әйме, мәчет теге ай сыярдайлык итеп, шулай итеп, шулай итеп саклады. Чөнки бабайны шушы динне, дин өчен инде, гает, гаетләрдә намаз, намаз укыган өчен, гаетләр үткәзгән өчен, алар кача-поса инде, ту зират артында, ту Шәкүр Карак елгасы янына барып үткәзгәннәр бит инде. Шунда мине бабай чакырды, кызым, кил әле монда, ди. Имансыз, динсез халык, кавем озак яши алмый ул, ди. Менә, ди, килер заман, ди, сез әле менә шушы айны, шушы айны, ди, мәчетләр салып, торгызып, шуны манарага менгезеп куярсың әле, ди. Менә ул вакытта миңа булган сигез яшь я тугыз яшь инде, хәтеремдә юк. Ул минем күңелемә кереп калды, бабайның васыяте. Ләкин мин аны манарага менгезә алмадым, чөнки манараны бик биегәйттек, биек булды манара. Һәм мин моның капкасына язып, шушы менә айны Котдус углы Габделхәй саклап калган дип шундый бабайга. Истәлек тупласак. Әйе. Әле бүген берсе звонит итә. Минеке Савыш авылының Ленин совхозыннан Рәсимә исемле ханым звонит итә. Мин бит синең бабаңны төштә күрдем бит әле, ди. Мин әйтәм, ничек итеп? Менә шул ай, ди, шул ап-ак булып, ди, алтын шикелле дә түгел, шул күктә күрдем, бабаң, шуның кырыенда бабаң, ди, шул ай янында синең аең агарып тора шунда, ди. Әй, менә монда килгәндә инде. Менә тәнгә теге чыга бит әле, кул битләре дип әйтәбез. Мин шул хәтле бәхетле бүгенге көндә, әйме, шул хәтле бәхетле. Мин бабамның, әти-әниемнең, алар гел намазда булды, гел шулай булды инде. Безгә инде теге дин юк дигән вакытта, дин юк дигән вакытта әни инде Коймак пешерә идеме? Коймак пешерә. Әниләр укучы бит инде, әти башта инде мәктәп директоры булып эшләде, аннан пенсиягә чыкты. Коймак пешергәндә төнлә пешереп куя иде, исе чыкмасын дип. Гаеткә. Гаеттә коймак пешерсә, чакыра иде. Павел, Павел Андреевич Дадуков дигән кеше бар иде безнең мәктәп директоры ул вакытта инде. Чакырып, сүгә, нитәләр, сүгәләр иде. Алланың рәхмәте белән шушы айны мине, айны урынына куярга миңа Аллаһы Тәгалә булышты. Үзем генә түгел. Һәм миңа менә мәчет салырга туганнарым булышты. Ул бит аны бушка гына мәчет салып булмый. Алар менә үзегез беләсез, алар эшләп тора бит инде, акча килмәсә эшләп булмый, аны бизнес бит инде. Мин үземнең туганнарыма бик рәхмәтле. Особенно Илдарга, Рушанияга. Бер туганнарга. Әйе, Ләйләгә. Һәм балаларым, кияү-киленнәрем, әлхәмдүлилләһи. Менә аларның шундый, аларның шундый яхшы булуларына инде, аларның дингә тартылуларына, барыбыз да намаз укыйбыз бит инде, әйме. Менә улым намазга басты, әлхәмдүлилләһи. Менә аңарга менә шушы бабаларның хәер догасы. Менә аларның хәер догасы безне менә шушы юлга алып килде инде. Әлхәмдүлилләһи, мин бик бәхетле. Шуны беләм, Миләүшә дә дип уйлыйм инде. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Тәкбир әйтеп, авыл халкы мәчеткә таба атлый. Манарасы ерактан ук күренеп тора, кыйблага караган ае нур бөрки. 20 елдан артык тарихы булган Нурания мәчетен быел төзекләндергәннәр. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Бу 500 гә якын кеше яшәгән Алан авылы мәчете. Яше дә, карты да дингә тартыла. Быел исә авылдашлары Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы Равилә Шәйдуллина ярдәме белән иман йортын тулысынча яңартканнар. Хәзер ашлар, ифтарлар уздыру өчен яңа бүлмәләр, заманча шартлар да бар. Минем бабам Котдус углы Габделхәй миңа әйтә, Эй, кызым, Алласыз, динсез кавем озак яши озак яши алмый ул, бетә ул. Әле менә үскәч, укыгач, намазлар укырсың әле. Һәм шушы айны яңа мәчетнең манарасына менгезеп куярсыз, ди. 1930 нчы елда мәчетнең манарасын кискәч, Равилә ханымның бабасы аның аен саклап кала. Бик күп еллардан соң аны оныгына биреп, васыять әйтеп калдырган. Хәзер ул айны яңартып, мәчет янына элеп куйганнар. Менә шул мәчеттә тәртипле генә йөрибез, укыйбыз. Бер тәрвих намазларын бер җөнне калдырган юк. Мәчетне яңартканнан соң, абыстайлар балаларга дини белем бирә башлаган. Шул рәвешле яшь буынны да дингә якынайтабыз, диләр. Әкренләп тартыла башладылар. Безнең инде элек бит инде мәчетнең төп өлеше бабайлар гына булса, хәзерге вакытта әкренләп инде урта яшьләр килә башлады, тартыла башладылар. Шунысы сөендерә. Авыл халкы да сөенечен яшерми. Алан мәчете моңынчы тагын эшләп килде. Теге Кыяфәте ягыннан хәзер күпкә матурайды, конечно. Яңарды, яңарды дип әйтсәк тә, өр-яңа мәчет булды. Бик матур булды, бик оста итеп эшләделәр. Мондый мәчет күргән юк әле. Авыл халкының шатлыгын уртаклашырга башкаладан да кунаклар кайткан. Мәчет ачылу тантанасы зур бер чарага әйләнде. Без еш кына мәчет ачылышларына йөрибез, ә менә мәчет, булган мәчетне төзекләндереп, аны чынлыкта да тарихта тирән эз калдырырлык итеп эшчәнлеген булдыру, менә бүгенге көндә шушы эшне башкарган Равилә Шамиловна чакыруы белән килдек. Чыннан да искиткеч шундый зур сыйфат белән эшләнгән, матур итеп эшләнгән, ак төсләр белән эшләнгән. Менә әле генә кереп чыктык, яңадан анда барасы килә. Киләчәктә әлеге мәчет өлкәннәрне дә, яшь буынны да берләштерер дип өметләнәләр Алан авылында. Менә бит инде сез икегез дә хаҗга барып кайткан ханымнар. Әлхәмдүлилләһ. Ул инде хаҗга барып кайту һәркемгә дә Ходай Тәгалә тарафыннан Теге өч, биш нине бурычны. Насыйп булмый да. Әйе, биш багана, биш багананың берсе. Сез менә шул баганаларны үтәп киләсез, Аллага шөкер. Алла, әлхәмдүлилләһ. Хаҗга бардыгыз, намаз укыйсыз. Әлхәмдүлилләһ. Ураза тотасыз. Әлхәмдүлилләһ. Менә Аллага шөкер, менә хаҗга тагын барырга мөмкинлек туса, китәр идегезме? Бүген үк китәр иек. Мин дә шулай. Бүген чыгып, менә бүген әйтсәләр, Әйе. менә сугыш, фәлән дигән дисәләр дә, менә мин бүген, минем улым да әйтә, әни, әйдә китик әле хаҗга, ди. Мин шунда калыр идем, ди. Мин әйтәм, балаларыңны да алып китәсең инде. Намазга баскан саен, Әйе, шул искә без төшә. сәҗдәгә киткән саен хаҗда. Әйе, хаҗда. Минем гел уем, Әйе. бөтен, мин анда, как будто анда укыйм шул намазны, хаҗда укыйм мин. Ул беркайчан да истән чыкмый, менә ул хаҗ дигән нәрсә. Ой, ул хаҗ Ай, Гөлназ, анда бар, анда барып кайтсаң, име, бөтенләй икенче булып кайтасың бит. Бөтенләй икенче кеше. Бирсен Ходай безгә дә шул Әйе. хаҗның савабын, Әйе. андагы кешеләрне күрергә, барып дога кылырга язсын. Минем дә ул бик зур теләгем, Алла бирсә тормышка ашыр Алла, дигән Алла бирсә, иншалла. теләктә яшик. Менә бүгенге көндә эшмәкәрлек итү, Алып бару, менә үз эшеңне булдыру һәм аны инде сез бит бүген генә килеп кергән кеше түгел, бизнеска дип әйтик инде. Инде ярты гасыр дип әйтсәк тә. Да, ярты гасыр. Миңа ел ярымнан эшли башлаганыма 60 ел була. Тагын бер ел ярым, 60 ел. Менә, менә аны саклап калырга һәм дәвам итәргә менә нинди сыйфатлар кирәк? Сез бит инде хатын-кызлар, ир-атлар түгел. Гөлназ ханым, мин шуны әйтәсем килә, ул сәләт, Аллаһ Тәгалә биргән сәләт. Кайбер кеше бик эшләр иде, акчасын да эшләр иде, кайбер кеше эшли, эшли, эшли. Ну, на, сәләт бирмәгән аңар, безгә биргән сәләтне. Аллаһ Тәгалә биргән сәләт ул безнең. Аннан, беләсеңме, менә килгән акчаны ничек итеп кулланасың? Аны Аллаһы Тәгалә шуның акчасын тагын, ул менә бирәсең икән, менә теге без инде авыруларга булышабыз инде, аны әйтә торган сүз түгел. Менә мәчет салу турында да менә моннан сөйләү дөрес түгел ул. Әйе. Юк, бу башкаларга да барып җитсен өчен дип сәнәт әйтелә. Шуның өчен генә сөйлибез. Мисал булсын өчен. Мисал өчен булсын дип кенә сөйлибез. Миләүшә, ул мәчетне син күпмедә салдың, Миләүшә? Ярты елдамы? Мин ярты елда салып Ничәнче елда чыктым. салынды? Унөченче елда салдым мин. Әйе, ә Ун ел була киләсе елга. Мин менә дүрт ай ярымда. Дүрт ай. Ну, миңа, мин нигә шулай булды, озаграк, хотя озак түгел бит инде, әйеме? Шул бер чама салынса Әйе, бер инде. чама салдык. Менә аны бөтенләй әгәр теге ни белән бөтенләй ишеп атсаң, иске мәчетне, әйеме? Искегә тимә, исең китәр. Әйе. Моның акчасы да күбрәк чыга. Бик мәшәкатьле дә. Ул сүтү, сүткән өчен нитәсең, ташлаган өчен түлисең. Шуңа күрә мәшәкатьле булды, ләкин бик әйбәт кенә килеп чыкты, әлхәмдүлилләһи. Менә шул акчаңны кирәкле урында жәлләмичә тотсаң, сиңа өчләтә, икеләтә кайта ул. Менә шуны, менә шуны аңламыйм. Менә бизнесменнар, менә мин шуны әйтәм, менә бизнес. Шулай бит. Аны эшмәкәрлек дибез инде. Мин, мин, миңа бизнес күбрәк якын. Әйе. Әйе, урысча, урысча сүзләр болай да күп. Менә бизнес, әйеме? Кеше менә яшь, яшьләр бизнеска килә. Алар бизнеска килә дә иң башта кәттә машина ала. Әллә аның теге кәттә теге әллә нинди кәчтүн фәлән фәлән дигән алып Хатын кия. алыштыра. Аннан соң хатын алыш һаман яшьләр. Да, да, да. Хатын алыштыра име. Аннан соң килеп җитә дә, болар хәзер килеп җитә дә име, андый-мондый хәл килеп чыга бит индеме. Моның бизнесы җана. Бу кредитны чумып кала шулай. Менә бизнес, бизнесны башлаган яшьләргә мин нәрсә әйтер идем? Булырга тиеш, Путин әйтмешли, подушка безопасности. Ул менә бер дүрт-биш ел җитә дә, обязательно өч-дүрт ел кризис башлана. Гел башлана ул, әйме? Каян килеп башлана ул? Инде менә булды дип, шул акчаны җыеп кына куясың, менә башланды ковид. Әйе. Мин шунда ковидта 7 миллион акча бетердем. Чөнки үземнең эшләгән кешеләремә җыйган акча бар, әйеме? Үз эшләгән рабочийларга акча түләргә кирәк бит инде, хезмәттәшләремә. Өйдә утырганда. Өйдә утырабыз бит инде. Һәм мин аларның зарплаталарын бер тиенгә дә киметмәдем. Менә алар шулай итеп без ковидны үттек. Инде ковид гына бетте инде, әлхәмдүлилләһи дигән идек, менә монысы башланды. Әйе. Менә моның башлануы бик авыр инде. Ләкин и Аллаһының ярдәме белән инде Миләүшә ханым без аның белән дускаем чыгабыз бит инде. Аллаһ бирсә. Ие. Ул миңа болай ди. Әйдә, дускаем, кайгыга баттык бит инде менә шушы ни башлангач. Әйдә, дускаем, синдә булса миндә булыр, миндә булса синдә булыр, чыгарбыз әле. Хәзер миндә акча бетә икән, ул килә. Мин аңа киләм. Без икәү. Ике, без силы, мин әйтәм, икебез. Икебез көч. Кайгы килгәндә дә без икәү, больницага керсәк тә без икәү, нишләтсәк тә без гел икәү. Бирсен Ходай, менә шулай дуслык мәңгелек булсын. Ахирәт дуслары булсын. Менә аны ахирәт дусы диләр. Әлбәттә. Менә аннан соң шуны әйттем, без яшь чакта ул дуслар бик күп була бит инде, аның нинди генә булмый. Менә мин нәрсә дип әйтер идем? Мин әйтер идем, яшь чактагы дустың үзеңнән яхшы булсын. Хәзер ул менә дусларым мин карыйм да, нинди генә сүзләр ишетмим, әйме, ниләр генә, алар хәзер дус түгел инде. Шуңа яшь чакта сайларга кирәк. Кем белән, кем белән ни булса, теге аралашу булса, әйме, шуның чанасына утырасың бит. Шулай инде. Шулай бит. Шулай. Шуңа менә шул. Төп эшегез була торып та, иҗатка да вакыт табасыз. Миләүшә ханым киноларда төшә ул. Төшә, ул артистка. Артистка. Раша, менә сез китап язарга вакыт табасыз. Инде. Менә ул иҗат комачауламыймы бизнеска? Сез инде, Гөлназ, үзегез дә иҗат кешесе. Иҗат бит ул менә язып, яза башлап, тукта языйм әле дип язылмый. Ул бит иҗат бит ул менә килә дә төшә сиңа, төнлә белә дә килеп төшә ул, нидә килеп төшә. Менә хәзер шушы шактый гына әйбер язылды, әлхәмдүлилләһ ки, халык, халык бик яратты инде. Ни язган нәрсәне шулай булсын инде. Менә хәзерге вакытта мин ярты ел уже кулыма каләм ала алмыйм. Мин бер сүз дә яза белмим, яза алмыйм. Менә шулай, ул иҗат бит инде ул Аллаһ Тәгалә биргән. Аны үзең Сәләт. Сәләт. Аны үзең белән алып китү ул гөнаһ. Шулай бит? Шулай. Аны бит инде Аллаһ Тәгалә юкка бирмәгән. Әлхәмдүлилләһ ки, менә мин быел инде өч китабымны Әзерләп куйдым инде. Киләсе елга чыгар инде алар. Алла бирса. Әйе, әйе. Тагын кинога төшергә чакырсалар, барып төшергә ризамысыз? Төшергә, Нурания ханым әйттем, хат уборщица булса да, булып булса да, берәр нинди роль биреп куярсың дип. Врач та булып булды инде, ни дә булды, кем әле тагын. Яучы да булдым мин. Яучы да булды, тагын аннан. Заведующий детский сад. Бик, бик күп төште инде, бик күп төште. Әйе. Менә бит. Менә шулай, шушы заманда эшләргә дә, иҗатка да урын табып, вакыт табып, үзегезнең күңелегезне үзегез күреп, балалар, оныклар мәшәкате белән дә сөенеп, шатланып, озак итеп яшәгез. Бик зур рәхмәт, Гөлназ. Мин сезне икегезне дә бик яратам, бик хөрмәт итәм. Менә сез халкыбызның үрнәк ала торган ханымнары. Рәхмәт. Гомерегез озын булсын, менә шулай аралашып, берегезне-берегез хөрмәтләп, озак яшәгез. Үзегезгә дә бик зур рәхмәт, безне шулай итеп олылап чакырганыгыз өчен. Аны бит инде менә без бит инде хәзер өлкән кешеләр, безнең юктан гына күңелебез була. Гөлназ ханым, аннары шуны да әйтәсем килә, без әле бит әле ул китапханә язмый, мин теге кинога инде ул вак-төяккә генә нитәм, барыбер кино инде төшәбез бит инде, күңел була, тырышабыз, уйнарга тырышабыз, артистлар шикелле уйнарга тырышабыз барыбер. Әле без Җиләк тә җыябыз бит. Әле җиләк. Җир җиләге җыябыз без җәй көне, тәгәри-тәгәри, унбишәр чиләк. Икәү, икәү, икәү. Икебез. Ну, минем дускаем бик оста җыя. Мин урман, урман кызы. Урман, урман кызы, әйме. Ул аны теге чемләп җыя. Чемләп җыям. Әйме. Җыйганда ук. Җыйганда ук уже чемләп җыям, әйе. 15 чиләк. Ну, шунысы бар, бу инде чиләген. Аның кышка җиләк калмый, кешесен таратып бетерә. Бу шундый ни инде безнең. Киң күңелле. Күңел, хикмәт моның киң. Мин моны үзеңә дә әзрәк калсын, балаларыңа калсын инде мин. Бу сүгә инде мине. Ник азапланып җыясың аны, ник таратып бетерәсең? Ну, җиләк җыю үзе бер талант бит ул, рәхәтлек бирә торган әйбер бит ул. Рәхәт тә, нинди генә авыр булса да, аның рәхәтлеген кайткач, күпме җиләк җыеп кайттык дип, без аны сөенә-сөенә савытларга тутырабыз. Чем, моныкын чемнибез бергә. Минеке инде чемнәгән, минекегә Син чемләп тормыйсың. Юк, бу булмый. Беләсеңме, аннан соң ни, ничек дип әйтим? Менә ул без аны җиләкне җыеп кайтабыз бит инде, әйме, җиләкне җыеп кайтабыз. Без анда нәрсә генә сөйләшмибез анда, әйме. Бөтен, бөтен күңелдәге бөтенесен сөйләшә-сөйләшә. Миләүшәнең менә бу өендә Ишегеннән чыгуга ук җиләклек Җиләк башлана. Безнең әниемнәр, безнең нигезебездә, Мәтәскәдә бу. әти-әни нигезендә, ие. Безнең аланда. Чыгасың да, бу якка, уң якка борылсаң, уже анда таулар, ниләр, уже даже капка, ни, уже Капка төбендә. Капка төбендә, ие, башлана җиләк. Менә шуңа без инде сезне дә Киләсе елга Алла Чакырыгыз, боерса. Алла бирсә. Ул Мәтәскә, мин Алан дип, Алан да бик матур име. Мәтәскә ул Татарстанның Швейцариясе. Шул дәрәҗәдә. Шул хәтле матур. Равилә бик ярата инде Мәтәскәне. Әйе, әйе. Мин Мәтәскәнең бөтен кешесен беләм. Гөлназ ханым, аннары бит минем әнием Аланныкы, Алан миңа бит тоже бик якын ул. Бәлкем сез шуңа да бик якын дуслар булып Может, беткәнсездер. шулайдыр. Аның бөтен туганнары Аланда әниемнең. Әбиләр, бабалар Аланның зиратында. Җирләнгәннәр. Әйе, мин Менә әле генә ул ниттәл, әле генә чардуганнар нитеп тавып, әби бабаларны тавып шулай иттереп, әйе. Әти белән безнең әниләрнең биш бала, бөтенесе алар Аланда мәдрәсә бетергәннәр. Мәдрәсәдә укыганнар. Дин. Без диндә үстек. Ну, сезне Ходай юкка гына очраштырмаган инде моннан 30 ел элек, әй бит? Шулай, әйе, әйе. Юкка гына бер нәрсә дә булмый. 30 ел гына түгел, беләбез бит. Менә шул Бәхет, Бәхет магазинында Миләүшә. 46 ел мин бер җирдә, бер җирдә, Кремлевский, менә бу Ленин урамы элеккеге. Мин 46 ел эшлим бер җирдә. Әйе. Ә мин менә монда 40 ел эшлим. Сөбханалла. Аллага шөкер. Әйе. Исән-сау булыгыз. Сез безгә үрнәк. Рәхмәт. Безне чакырганыгыз өчен. Безнең бүген Дөнья студиясендә кунакта Теләче районының кызлары, берсе Алан авылыннан, берсе Мәтәскә авылыннан. Бүген инде Казанда яшәп, үз эшләрен булдырган һәм Казанда менә дигән итеп яшәп ятучы, үз туган авылларында мәчет салдыручы ханымнар Миләүшә Галим кызы һәм Равилә Шамил кызы булды. Ә мин сезнең белән саубуллашам. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, бүгенгә менә шулар. Исән-сау булыгыз.